Hayırlı gün isenmesiz, Yangısır kanalında Qanun, Parlament, Cemiyet programısı. Atnaның siyasi, ictimai vakıgaları turunda beyan eterbiz. Bu atnada Rüstem Minnaxanov Devlet Dumasına Tatarстаннан saylanğan deputatlar hem senatorlar bilen uçraştı. Innopolis'ta uzgan kengешмәдә söz Tatarstan iqtisadına federal akçalar җәлеп итү turunda bardı. Республикада депутатлар корпусы һәм хакимият органнары тыгыз хезмәттәшлектә эшли. Мондый очрашулар мөһим дип билгеләп үтте республика рәисе. Ул шулай ук Россиянең яңа территорияләрендә яшәүчеләргә, өлеш мобилизация буенча алынучыларга гуманитар ярдәм җыюга зур өлеш кертүләре өчен рәхмәт әйтте. Ил күләм проектлар буенча федераль үзәктән республикага финанслар җәлеп итү буенча тыгыз эшчәнлекне дәвам иттерү кирәк диде. Ну и очень важно, нам активно работать с нашими федеральными коллегами в рамках нацпроектов, в рамках тех новых инструментов, которые есть. Татарстан Россиянең 26 дәүләт программасында катнаша. Шулай ук республикада 50 төбәк проекты тормышка ашырыла. 17 эшче төркем эшли. Аларның һәрберсен Дәүләт Думасы депутаты җитәкли. Рөстәм Миннеханов аларның игътибарын быелгы корылыкка һәм ул китереп чыгарган проблемаларга юнәлтте. Хәзер үк авыл хуҗалыгы министрлыгы федераль үзәк белән иген үстерүчеләргә ярдәм чаралары буенча эш башларга кушты. Бу очрашуда Татарстаннан җибәрелгән закон тәкъдимнәре Думада ничек каралуына аерым тукталдылар. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, бүген анда республикадан 6 закон проекты кертелгән. Икесе беренче укылышта кабул ителә, берсенә уңай, 2 проектта карата тискәре нәтиҗә чыгарылган. Парламент рәисе Дума депутатларына канун тәкъдимнәрен контрольдә тотып, эшне көчәйтергә кирәк диде. 4 ключевых направления деятельности рабочей группы требуют усиленного нашего с вами внимания. Дәүләт Советының киләсе сессиясе 13 июльдә булачак. Пәнҗешәмбе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә узган президиум утырышында шундый карарга килделәр. Сессиядә депутатлар 23 мәсьәлә карарга җыена. Беренче укылышка оешмалар милкенә салымны гадиләштерелгән юл белән түләүчеләр өчен аның ставкасын билгеләү, кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерү турындагы кануннарга үзгәрешләр тәкъдим ителә. Хөкүмәт сәгатендә халык ышанычлылары транспорт министры Фәрит Хәнифовның юллар төзеклеге һәм халыкка хезмәт күрсәтү хакында чыгышын тыңлаячак. Парламентның беренче ярты еллыктагы эшчәнлегенә нәтиҗә ясарга тиешләр. Фәрит Мөхәммәтшин күчмә утырышларның әһәмиятен билгеләп үтте. Вообще инструмент выездных заседаний мы стали использовать чаще, чувствуете, среди людей, среди своих избирателей, среди народа, и эта форма работы приветствуется. Не значит, что 100% надо на выезде проводить, но актуальные такие общие вопросы касаемо людей, в социальном плане, в экономическом плане, в других вопросах. Пәнҗешәмбе Рөстәм Миннеханов Фәрит Мөхәммәтшин Казан Кремлендә Россиянең тышкы эшләр министры Сергей Лавров белән очрашты. Дустана илләр белән хезмәттәшлекне ныгытуда Татарстанга һәр даим ярдәм итү өчен Татарстан рәисе аңа рәхмәт белдерде. Чит илләрдә Татарстанның вәкиллекләре бар. Республика Әзербайҗан, Үзбәкстан, Казакъстан, Төркмәнстан белән актив эшли. Рөстәм Миннеханов үзе җитәкләгән Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме эшчәнлегенә аерым тукталды. Шулай ук сөйләшү барышында киләсе елга Казанда узарга тиешле БРИКС дәүләтләре башлыклары очрашуын оештыру мәсьәләләренә дә кагылдылар. Үз чиратында Сергей Лавров Казан форумның югары дәрәҗәдә уздырылганлыгын әйтә. А то, что вы инициировали Казань форум, это экономический. Казан форумны уздыруны сез тәкъдим иттегез. Сез тышкы элемтәләр урнаштыру буенча лидер. Иң мөһиме бу тырышлык республикагыз һәм бөтен ил өчен яхшы нәтиҗә бирә. Бу атнада парламент комитетларының утырышлары узды. Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте буенча комитеты күчмә утырышын Иделне чистарту мәсьәләләренә багышладылар. Иделгә тирис агызучы фермерлар белән эш алып барылырга тиеш. Елганы пычратмасыннар өчен махсус җайланма булдырулары кирәк дип тәкъдим итте депутатлар. Иделне чистарту ил күләм проектының үтәлеше турында сөйләштеләр. Юынтык суларны чистарту корылмасында һәм ләм кырларында да булдылар. 13 корылма төзекләндерергә һәм 2 ләм кыры рекультивацияләнергә тиеш. Әлеге эшләр кайчан төгәлләнәчәк? Чулпан Касымова шул хакта. Здесь у нас первичные отстойники. Синим обозначено это сооружение первой очереди, которое мы уже реализовали. Юынтык суларны биология юлы белән чистарту корылмасын цикләндерү 2 этапта башкарыла. Беренчесе быел тәмамланырга тиеш, икенчесе киләсе елга. Бу объект 1974 елда төзелгән, 80%-ка тузган. Моңа кадәр бу корылма аша тәүлегенә 450 мең кубометр су үткәрелсә, цикләндерүдән соң 650 мең кубометрны чистарта алачаклар. Механические очисткаларны эшләү алып барына, реконструкция алып барына, полностью су кырылмаларын
бетон эшләре алып барына, һәм оборудованиелары тоже алыштырына. Яңа чит илдәге һәм безнең илдәге оборудованиелар куелачак. Объектларның кайберләренә куелган, кайберләре әле эшләп барыла. Юнтык суларны чистарту һәм ләм кырларын рекультивацияләүне бүген Дәүләт Советы депутатлары карады. Подрядчы оешма җитәкчесе барлык эшләрдә план буенча бара дип белдерде. Чистарту объекты 65%-ка цикләндерелгән. Элек чит ил җиһазларын кайтарткан булсалар, хәзер үзебезнең җитештерүчеләр белән эшлиләр. Яңа җайланма һәм технологияләр ярдәмендә Иделгә ага торган суның сыйфаты яхшырыр дип ышандыралар. 7 миллиард ярым, аның барлык финанс акча күләме Россия бюджетыннан бирелгән. Ләм басуларына анда да шундый ук сумма 7 миллиард ярым. Bütün менә бу эшләрне 24-25 елларны без тәмамларга тиеш. Иделне чистарту федераль проекты буенча республикада тагын 13 кырылма цикләндерелә. 2 ләм кыры рекультивацияләнәчәк. Шулай ук су төбеннән баткан 75 сутныны чыгарырга җыеналар. Булар өчен 22 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Фактов загрязнения водных объектов – это диффузные стоки сельскохозяйственных предприятий. Елгага авыл хуҗалыгы оешмалары да зыян сала, аңа пычрак сулар агызалар. Аеруча мал асраучы фермерлар, аларга тиресләре Иделгә агып төшмәсен өчен махсус җайланмалар булдырырга кирәк. Утырышта Иделне чистарту федераль проектының 2030 елга кадәр тормышка ашырылачагын белдерделәр. Аның барышында башка сулыклар да чистартылачак. Шул исәптән Казан су елгасы да. Музыка мәктәпләренә ремонт кирәк, кайберләренә уен кораллары җитми. Дәүләт Советының Милли мәгариф һәм мәдәният комитеты утырышында депутатлар балаларга сәнгать өлкәсендә өстәмә белем бирү турында сөйләште. Күчмә утырыш Казанның Чайковский исемендәге беренче музыка мәктәбендә узды. Бу бина мәдәни мирас һәйкәле булып санала. Узган ел ремонтланган. Яңартылган сыйныфлар һәм концерт залларының каламында интерактив музей барлыкка килгән. Утырыш вакытында сәнгать мәктәпләренең искергән булуы, аларны уен кораллары белән тәэмин итү ихтыяҗы турында да сүз барды. Бу проблема мәдәният илкүләм проекты буенча хәл ителә башлаган. Шулай ук республика бюджетыннан узган ел 300 данә уен коралы сатып алынган. Татарстан мәктәпләренең 40% гына тулысынча иминлек таләпләренә туры китереп җиһазландырылган. Калганнарында я территория койма белән әйләндереп алынмаган, я иминлек төймәсе эшләми, видеокамералар җитми, кайбер районнарда сак хезмәткәрләре юк. Бу турыда Татарстан Дәүләт Советының законлылык һәм хукук тәртибе комитеты утырышында сөйләделәр. Депутатлар белем бирү оешмаларында иминлек мәсьәләсен карады. Татарстанда мәктәпләр укучылар санына карап 4 категориягә бүленә. Таләпләр төрлесендә төрлечә. Республика бюджетыннан сак хезмәткәрләре белән тәэмин итү өчен миллиард ярым сум акча бүленгән. Барлык мәктәпләрне дә матди техник яктан нормативларга туры китереп җиһазлау өчен 4 миллиард сумга якын акча кирәк. Әлегә моңа кагылышлы федераль программа кабул ителмәгән. Татарстанда мәктәпләрне иминлек таләпләренә туры китереп җиһазлауны капиталь ремонт программасы аша хәл итәләр. Быел аңа 40 объект кертелгән. То есть, таким образом, более 70 учреждений... Шулай итеп, тиешле таләпләргә җавап бирмәгән белем бирү оешмаларының 70%-тан артыгы капиталь ремонт программасы аша иминлек кагыйдәләре буенча җиһазландырыла алды. Видеокамералар куелды, мәктәп тирәләре тотып алынды, территорияләре яңартылды. Программа капремонт. Бу атнада республикада гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Татарстанның барлык районнарында да иген кырлары, болыннар, көтүлекләр корылыктан зыян күрә. Метеорологлар әйткәнчә, аның сәбәбе озак вакыт яңгырлар яумау һәм июнь ахырындагы көчле кырау. Июльдә явым төшеме белән куандырмаячак. Белгечләр бу хәлне 2010 елгы корылык белән чагыштыра. Халык печән дә әзерли алмый, иген уңышы да аз булачак диләр. Бөтен өметләре узган елдан калган уңышка һәм печән запасына. Гадәттән тыш хәл режимы нәрсә бирә? Инзилә Хөсәйнова репортажы. Бу 2 еллык кына испарсит, аның әле иң яхшы уңыш бирә торган елы, быелгысы елда. Менә без аны күрәбез, ул бүгенге көндә нинди состояниедә. Азнакайның иген кырлары бүген бөтен республикадагы хәлне чагылдыра. Саргайып беткән үсемлекләр, корган болыннар, чәчәге үләне калмаган көтүлекләр. Монда яздан бирле яңгыр яумаган. Тукай хуҗалыгында кырларның 600 гектарына күп еллык үлән чәчкән булалар. 150 гектарыннан гына печән чыга. Кырлыктан интекте көзге культуралар, арыш һәм көзге будай. Аларның инде мотор гына кышлап чыкканнар иде. Шушы кырлык аркасында басу көннән көн сирәкләнде. Бүгенге көндә алардан шул 10-12 центнердан артык уңыш
көтөп булмый. Комбайннар пішен жия алмый, чөнки чапкычка эләгерлек үлән юк. Ул ким дигәндә 25 сантиметр булырга тиеш. Быелгы уңыш белән канагать түгел инде. Мына галеткалар үлеп кибеп бетте. Инде зерновойлар тоже нык страдайтты. Башакта 20-30 бөртек булса, бүгенге көндә менән басуларда 10-нан алып 15-кә хәтлек кенә. Бу инде шул кырылыктан килгән зыян. Монысы Мөслим районы кырлары җир кибеп ярылып беткән яңгырлар юклыгы төсеннән күренә. Узган ел монда гектардан 39 центнер уңыш җыеп алган булалар. Быел 20-дә чыкмаска мөмкин. Безнең инде соңгы явып киткән яңгырларның барбырда безнең әле шушы 1 июль көнне 14 мм яңгыр явып китте. Бу инде безнең барбырда әле кукуруз, хумбагыш, рапс кебек культураларга файдага булды. Шикәр чигендеренә шулай ук әле файда әле безнең алар бу көндә әле үсү стадиясында. Ләкин инде безнең бөртекле культуралар инде бүгенге көндә башак формировать ителгән. Бу инде безнең башакның зурлыгына һәм башак эчендәге бөртекнең санына уже файдасы юк, но инде бөртекнең тулылыгына бу әле күпмедер файда бирәчәк. Сарманда 10 көннән уракка чыгарга җыеналар. Шуннан артык тотуның мәгънәсе юк. Бөртекләрнең булганы коела башлаячак, булмаганы яңгыр яуса да үсмәячәк диләр. 2022 белән чагыштырырлык булмасын да быел. Күрәс погодасы табигаты буенча дагы быел шактый температура зур. Явым-төшемдәгеннән да безнең 38 норма булса 8 мм гына әле. Шуңа басуларда җитешеп киләләр. Шушы 10 көн, 15 көн эчендә керә башларлар дип уйлап торабыз инде уже уракка керәбез. Июньдә явым-төшем нормасы 60 мм булса, республикада 15 мм гына яуган. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре узган елдан калган уңышка гына өметләнә. Быелгысы җитәрлек булмаган очракта җитештерүчеләр иминiyet акчасын ала алачак. Республикада кертелгән гадәттән тыш хәл режимы шундый мөмкинлек бирә. Режим ЧС дигән нәрсәне аңлата, ул бүгенге көндә безнең хуҗалыкларыбызга мөмкинчелек бирә, үзенең тиешенчә уңышын алмаган вакытта возмещаться итәргә мөмкинчелек бирә. Но безнең ике төрле договорыбыз бар, страховать иткән вакытта. Вот именно режим ЧСК застраховать иткән договор мөмкинчелегендә безнең ЧС ситуациясе объявлять ителгәннән соң бу договор безнең сразу срабатывает. Быел республикада 577 мең гектарлык авыл хуҗалыгы мәйданнары иминиятләштерелгән. Аларның 147 меңе гадәттән тыш хәл программасы буенча. Бу статусны алган чиракта безнең эшләүче җитәкчеләребезгә күпмедер дәрәҗәдә кадәр инде ул банктан кредит оформлый иткән булса, уларны 1 елгамы күпмедер вакыткамы калдырып тоталар. 2010-2021 елгы корылыктан сабак алдык дип белгечләр, яшелчәләр сугарылып үстерелә. Быел да икмәксез калмаячакбыз. Рөстәм Миңнеханов указында Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгына корылык китергән зыянны каплау һәм булган уңышны саклап калу өчен 5 көн эчендә чаралар күрергә кушылды. Теләче районының Әбде авылы җирлегендә 270 оя бал кортлары үлгән. Бу район өчен генә түгел, соңгы елларда республика өчендә бик зур сан. Алар атна дәвамында кырылды, әле дә дәвам итә. Мондый хәлне беренче тапкыр күрүебез ди умартачылар. Дистәләп хуҗалыкка зыян килгән. Кемнәрнеңдер 5, кайберәүләрнең 90 оя бал кортлары юкка чыккан. Аяныч хәлнең сәбәбе басудагы рапсны агылау дип саный халык. Районда комиссия төзелгән, экспертиза нәтиҗәсен көтәләр. Умартачыларга салынган зыянны кем каплаячак? Сорауларга Рани Абдрахманов җавап эзләде. Менә бит ул. Бар иде, юк. Александр Семенов 17 оя умарта тота. Бабасыннан, әтисеннән калган нәсел кәсебен дәвам итә. Балкортларның булай күпләп үлүен беренче тапкыр күрәм ди. 23-дә үлә башладылар инде. Дроклана башладылар ничектер. Монда крипта булмыйдыр. Алар исерек шикле җиреләр. Үлгән кортларны күрдем. Литокта үлгән кортлар яталар. Җирдә үлгән кортлар яталар. Кортларны җыеп алдым да менә шушы шифрларны куйдым. Менә күп кыйрлар икән дип тагын. Рәшит Гыйлметдинов бүген иртән бер чиләк үлгән балкортлары җыган. Бөҗәкләре үлүнең сәбәбе рапс кырын агулауда дип фаразлый. Капкасына чыгып карадым, бишмәккә бер түбәтәй җүләр эшләтмеш, корт җыеп үлеп ята. Шуннан кереп киттем күршегә. Шул сашкаларга менә. Мәсәлән, синең кортлар җылый. Менә хәне күрәм җуй. Умартачылар сүзенә караганда, балкортларының эш сезоны булуын исәпкә алып, башка елларда, июнь ахырында, монда менә шушындый битлексез кирип тә булмас иде диләр. Алар гөжләп, көчләре белән кешене сырып алыр иде. Әмма хәзер ишеткәнегезчә монда тынлык. Оялардагы кортлар яз башындагы кебек пассив, бер-ике генә йөрүләрен күрергә мөмкин.
Теләче районының Әбди җирлегендә 3 авыл бар. Һәммәсендә дә умартачылар зыян күргән. Күрше Туктамышта бер хуҗалыкта гына 90 харап булган. Безнең җирлектә 13ләп хуҗалыкта умарталар тоталар бит инде. 18-19 июнь көнне о Әбди басуларына бит инде агу сибелде. 20 көнне уже менә хуҗалыклар шалтырата башладылар. Массовый гибель буенча. Кырны агулау турындагы хәбәрне авыл төркеменә бер тәүлек алдан җибәргәннәр. Әмма без кортларны бәйләп куя алмыйбыз ди умартачылар. Ябып куйсалар, эсседә пешәчәкләр диләр. Бал кортлары күршедәге Әбди хуҗалыгы басуларында агуланган дип фаразлана. Алар басуны Саба районындагы бер оешмага арендага биргән була. Без алар белән элемтәгә кирип карадык, тик агрономнары телефонын алмады. Теләче районы авыл хуҗалыгы идарәсендә әлеге хәл буенча тикшерү башланган. Икенче көнне комиссия җыеп умарталыкларга чыкканнар. Үлгән кортларны анализга алалар, бер хуҗалыкныкын Мәскәүгә экспертизага җибәргәннәр. Аның нәтиҗәсе 10 көн эчендә билгеле булырга тиеш диләр. Акт төзеделәр һәм кирәкле анализларны, морларны алып, пакетировать итеп, номерларын сугып, тиешле дәрәҗәдә һәм лабораториягә җибәрделәр. Саба хуҗалыгы белән шундагы ответственный кеше белән очрашырга туры килде. Ул анализ алганда басуга чыкты. Шунда рапстан анализлар алдылар һәм инде анда клонарин дигән препарат кулланылган инде. Клонарин беренче класстагы препарат диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Аны кулланырга ярый, әмма умартачыларны 3 көн алдан кисәтергә кирәк. Хуҗалык булай эшләмәгән булып чыга. Оповещение дип әйтәбез, алдан кисәтү бер көн алдан булган. Бу законны бузу, чөнки 3 көн алдан булырга тиеш. Корт үлдергә тиеш түгел. Менә хуҗалыклар үзләренең эшләрен алып барганда bütün таләпләрне карап, bütün кануннар буенча эшләргә тиешле. Без хуҗалыкларга әйтәбез, биологик препаратлар белән эшләүне. Хәзер алда 2 генә юл ди белгечләр. Берсе агрономнар умартачылар белән бергә уртага салып сөйләшеп бу мәсьәләне хәл итү, икенчесе судлашу. Моннан 10 ел элек Казан бөтен дөнья студентларының спорт мәркәзенә әверелгән иде. 2013 елның 6 июлендә Татарстан башкаласында халыкара дөнья күләм масштабтагы беренче зур спорт ярышлары ачылды. Ул республикада гына түгел, гомумән Россиядә 80нче еллардагы кышкы олимпиададан соң беренче тапкыр шундый зур спорт уеннарын кабул итү иде. Универсиада уздыру хукукын оту зур көч куелган җиңү булса, аңа әзерләнү дә гаять зур җаваплылык таләп итте. Казанда дистәләгән спорт корылмалары салонында спортчылар осталыгын ныгытты. Иң мөһиме, халыкта масса күләм спортка игътибар артты. Әлеге дөнья күләм ярыш чемпионнары белән без дә очраштык һәм алдагы репортажыбызда сезне универсиадалы Казанга алып кайтырга булдык. 45 мең кеше сыйдырышлы яңа стадионда туган тел көе яңгырый. Казан-Арена үзәгендә Сөембикә манарасы калкып чыккан. Бөтен дөньядан җыелган халыкны Владимир Путин татарча сәламли. Приветствую вас на Всемирной летней универсиаде в Казани. Исәмисез. Бу 10 ел элек Казанда узган универсиаданың ачылыш тантанасы. Аны ул чакта интернеттагы турыдан-туры трансляция аша бөтен дөнья карады. Безнең ил җыелма командасын тамашачылар әнә шулай каршылый. Универсиадада Россия командасы составында Татарстаннан 42 спортчы катнаша. Алар арасында көрәшче Нәфис Миңнебаев та бар. Безнең футбол стадионына кергән мәлдә мин теге башка планетага эләктем әле дип тә уйлап куйган идем. Шундый теге әйтеп бирмәслек хисләр иде анда мин дөресен әйткәндә. Аның Россия җыелма командасы составына эләгүе дә зур тырышлык кына түгел, чынлап могҗиза була. Нәкъ менә универсиадада татар милли көрәше беренче тапкыр дөнья күләмендә спорт ярышлары реестрына кертелә. Безнең егетләр милли көрәшне бөтен дөньяга танытучылар. Нәфис Миңнебаев универсиада чемпионы исемен ала, ә аннан соң бары тик югары үрләргә күтәрелә. Мин үзем Биктода яшьләр эшләре спорт һәм туризм бүлеген җитәкли башладым. Менә күптән түгел 2021 елдан Татарстанның спорт федерациясын җитәклим, башкарма директоры булып эшлим инде. Шуңа күрә без менә кемнәр универсиадада барыбыз да шул юнәлешне, спорт юнәлешен саклап калдыра дип әйтәсем килә. Тем более без бит инде именно безнең көрәшне, татар көрәшен бөтен дөньяга, бөтен илгә чыгардык.
Dünyanın 160 ilindən jıyılğan 14 min sportçı ул günlərdə менә шушы универсиада авылында яшәде. Монда 28 корпус аларына махсус бүтән дөнья спорт уеннарына дип төзеделәр һәм иң беренче булып ярышларда катнашучыларны урнаштырдылар. Бүген дә әлеге комплекс исемен үзгәртмәде, универсиада авылы дип атала. Хәзер монда студентлар яши, КФУда укучыларның тулай торагы ул студентлар белән кайнап тора. Универсиада өчен төзелгән корылмалар бүген спортчыларга да, гади халыкка да зур мирас. Бассейннар, теннис корты, бокс, гимнастика, ишкәкле спорт төрләре үзәге һәм башкалар. Хәзер аларның ишекләре бар кеше өчен ачык. Аларда төрле спорт мәктәпләре эшли башлый. Регби, бадминтон, стендка ату, суга сикерү буенча бездә спортчылар әзерли башлыйлар. Соңгы 10 елда спорт белән шөгыльләнүчеләр арта. Бүген балалар һәм студентларның 80%, ә өлкәннәрнең һәр икенчесе спортны сайлый. Халыкның спортка тартылуы аның белән шөгыльләнү өчен уңайлы шартлар булдыру нәтиҗәсе. Да, это развитие. Бу масса күләм спортны үстерергә ярдәм итте. Уңайлы шартлар булгач, ата-аналар балаларын спорт секцияләренә бирә башлады. Безнең Казан спортчыларны тәрбияләү өчен иң кулай шәһәр, монда кичкенә яшьтән алып шөгыльләнергә һәм спорт остасы булып җитешергә барлык мөмкинлекләр бар. Йөзү буенча Россия чемпионы исеменә 39 тапкыр лаек булган Яна Мартынова универсиадада алтын медальгә ия була. Ул Казан кызы, спортка 5 яшендә килгән. Универсиададагы җиңүне берни белән дә чагыштырып булмый ди. Я никогда не чувствовала такой сильной поддержки где-либо, даже на Олимпийских играх, как чувствовала ее. Мин Казандагы универсиада вакытында үземә карата җанатарларның искиткеч җылы мөнәсәбәтен тойдым. Әле ярышлар башланганчы спорт киемнәрендә шәһәр буенча йөргәндә дә үтеп баручылар ихтирам катыш сыклану белән безгә карый иде. Әле дә искә төшерәм һәм тәннәрем шимерди. Уважением на нас смотрели, вот прямо вам рассказываю, у меня эти воспоминания прям мурашки по коже. Универсиадада җиңү аңа спорт карьерасында һәм шәхси тормышында югары үрләр яуларга булыша. Кияүгә чыга, әни була. Ире Дмитрий Жилин танылган йөзүче, тренер, универсиада финалисты. Ул чакта Россия җыелма командасында Белгород өлкәсеннән катнаша. Хәзер Казанга күчеп килгән. 5 ел элек йөзү буенча спорт мәктәбе ачалар. Вот мы смогли создать с супругой нашу школу плавания. Без үз спорт мәктәбебезне ача алдык. Хәзер ул белемнәребезне балаларга бирәбез. Алар да медальләр яуласын, танылсын дип тырышабыз. Чтобы они завоевывали медали. Идел буе спорт һәм туризм академиясе массакүләм спортның үзәге. Универсиада аларга спорт объектларын бирде. Алар тренерлар әзерли. Универсиададан соң остазларга ихтыяҗ кискен арткан. Казанда укып чыккан тренерлар илнең бөтен төбәкләрендә эшли. Бүген университетта Россиянең 80 төбәгеннән студентлар белем ала. Башка регионнардан килгән балаларны хәзер күбәюен күрәбез беренчедән. Икенчедән менә 3нче ел Мәскәүдән менә 6,5 мең бала килә, алар гади гына балалар түгел, алар Мәскәү спорт школаларында, спорт мәктәпләрендә укый торган балалар. Менә 3 ай монда үткәрәләр һәм кайткан сайын үзләре дә, тренерлары да, ата-аналары да безгә рәхмәт хатларын җибәрәләр. Казандагы универсиаданың тагын бер казанышы илдә волонтерлык юнәлешенең барлыкка килүе. Ул чакта махсус өйрәтелгән чит телләрне белгән, кунакчыллыгы, тәмле теле белән аерылып торучы ярдәмчеләрне бер командага тупладылар. Алар 20 мең кеше иде. Казанга дөньяның 38 иленнән, Россиянең 81 төбәгеннән килделәр. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Универсиада узган көннәрне спорт министрының эш бүлмәсендәге фотоларда искә төшереп тора. Владимир Леонов бу чара Казанны спорт башкаласы итеп дөньяга танытты ди. Универсиаданы уңышлы уздыру безгә 2015 елда судагы спорт төрләре буенча дөнья чемпионатын һәм 2018 елда футбол буенча дөнья чемпионатын кабул итәргә этәргеч бирә. Универсиада была однозначным таким триггером, как сегодня модно говорить, да. Универсиада республикада спортка карата мөнәсәбәтне үзгәртте. Бүген спорт белән шөгыльләнү модага керде. Профессиональ спортмы ул, әллә спорт залына үзең генә йөрүме? Моның өчен Татарстанда бөтен мөмкинлекләр бар. Это модно быть в хорошей форме, заниматься спортом, участвовать в соревнованиях на различных уровнях. Универсиада вакытында социаль объектларда төзелде. Тимер юл вокзалының яңа бинасы салынды, Казан аэропорты яңартылды, йөзләгән чакрым юл кичүләре төзелде. Сегодня мы говорим Казань, и все знают, вся эта инфраструктура, она должна работать во благо наших людей, нашей республики, во благо нашей страны. Бүгенге тапшырылыбыз ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән сау булыгыз.